Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Без хәзер шушы йортның 3 фатирында булдык. Анда инде су ага, ремонт бузылган кешеләрнең һәм бу хәбәрне без идарәче оешмага хәбәр итәргә мәҗбүр булачакбыз. Төбе астым. Ленин урамындагы 82-нче йортта яшәүчеләрнең фатирларын су баса. 180 миллион акча verildi. Көндә менә Аллага шөкер 465 бала укый. Хөнәри үсеш. Азнакай политехника техникумында семинар узды. Те, у кого лучше получаются, они уже готовятся с нами на соревнования. Спорт казанышы. Әлмәт спортсменнары бүтән Россия ярышларыннан медальләр белән кайтты. Язга шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре теплицаларда да әзерлек алып бара. Бирдә җәен калабызны бизәячәк чәчәк үсентеләре үстерү башланды. Быел белгечләр 140 меңгә якын үсенте утыртачак. Бу чәчәкләр 15 төп шәһәр территориясын үзгәртәчәк. Язын беренче булып крокуслар һәм лаләләр таралачак. Аннан соң аларны күп еллыклар алмаштырачак. Ландшафт бизәлешенең нигезен гадәттәгечә сыналган культуралар тәшкил итәчәк. Бәрхетгөл һәм петуния. Шәһәрнең истәлекле урыннарына исә бегония һәм вербена утыртырга җыеналар. Һәр чәчәк түтәле артында кешеләрнең көндәлек хезмәте, кайгыртуы һәм үз эшләренә мәхәббәте тора. Дуслар, әйдәгез безнең яшелләндерүчеләр кулы белән барлыкка китерелгәннәрне саклыйк. Соңгы көннәрдәге җылылык юлларда чыкырларны ямау эшен башлауга этәргеч булды. Бу хакта Әлмәт районы башлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Яз көне асфальт микроярыкларга үтеп керә. Туңдыра һәм өслекне эчтән җимерә торган дымнан иң зур зыян күрә. Кар сулары ремонтка комачауласа да, шәһәрнең 20 урамында 22 квадрат метрны төзекләндерә алганнар. Төп эшләр даими җылы температура урнашкач башланачак. Кайберәүләр өчен яз күптән көтелгән җылы һава торышы булса, Ленин урамындагы 82-нче йортта яшәүчеләр өчен еллык бәла. Кар эрү белән бергә аларның фатирларына су төшә башлый. Бу хәл елда кабатлана. Бүлмәләрдә бузылган ремонт өчен кем түләр дип борчыла халык. Ни өчен идарәче оешма проблеманы белә торып, аны хәл итәргә ашыкмый? Бу сорауга җавапны безнең төшерү төркеме ачыкларга тырышты. Ленин 82 йортында яшәүчеләр безне бүген үзләренең фатирларына чакырдылар. Без хәзер шушы йортның 3 фатирында булдык. Анда инде су ага, ремонт бузылган кешеләрнең һәм бу хәбәрне без идарәче оешмага хәбәр итәргә мәҗбүр булачакбыз. Бу йортта язны шатлык белән түгел, борчылып каршы алалар. Ким дигәндә 3 фатирда яңа ремонт өметсез бузылган. Сценарий ел саен бөрүк ди монда яшәүчеләр. Һава торышы җылынуга, фатирларга су үтеп керә. Да, здесь во всех подъездах течет. Бу йортта бөтен подъездларда да су фатирга керә. Беренче генә ел түгел бу хәл. Менә беренче подъездда минем танышым яши. Анда да су керде. Миндә дә ел саен су ага бүлмәдә. Течет. Уже тоже не первый год у меня течет. Александр Архиповның фатирында да балалар бүлмәсендә ремонт бузылган. Бүлмәгә су кергәч, дым аркасында электр чыбыгында ялганыш барлыкка килгән. В воскресенье мы позвонили, я на работе был. Якшәмбе көнне миңа өйдән автомат ватылды дип шалтыраттылар. Мин эштә идем. 5тән соң кайткач розетканы сүтә башладым. Анда проблема бар дип уйладым. Аннары электрикларны үз хисабыма чакырырга туры килде. Менә алар бу чыбыкка дым тәэсир иткән дип таптылар. Янгын булырга да мөмкин диделәр. Из-за сырости. Все коротило. Могло быть было возгорание, может быть произойти. Тебе как повезло. Зыян күргән кешеләрдән бер кат өстә яшәүче Зайцевлар гаиләсенең фатиры да бәләдән читтә калмаган, чөнки алар соңгы катта яшиләр. Монда кар сулары йокы бүлмәсенең ремонтын бузган. Там вода стоит. Вот грязная, вонючая вода здесь. Менә безнең түшәмдә су җыелып тора. Бу тартып ясалган түшәм иде. Су шактый җыелган, аннары ул капкара тап булып калачак. Без беләбез инде бу хәлне. Былтыр да ремонт вакытында чистарткан идек. А монда стена юеш. Бу штукатурканы да алыштырырга кирәк була инде. Не потолок, вот тут уже видно, что стена вся мокрая. Это все надо будет сдирать. Всю штукатурку, потому что под штукатуркой черная плесень потом. Йортның беренче подъездында яшәүче Денис Мельникның фатирында да хәлләр шәптән түгел. Яңа матур ремонт күңелсез картинага әйләнгән. Но у нас вот с этой стороны по стене... Безнең дә шул ук стенадан су үтеп керде. Менә бит өстәл астында нинди сап-сары таплар. Бу балалар шкафы артында да су инде күчереп карасаң. Менә бит чиләкләр, чүпрәкләр куйдык инде. Тагын су ага башласа дип. воды, ну и, соответственно, сверху капает. Вот тряпочки уже подготовлены.
для того, чтобы все это встречать. Ярдәм көтүдән арыгач, яшәүчеләр үзләре түбәгә менеп су басуның сәбәбен тапканнар. Торак бүлмәләр өстендә зур боз катламы барлыкка килгән. Хәзер һава торышы җылыну белән бу боз эри башлаган. Сәбәбе ачык, ләкин аны шешәргә беркем дә ашыкмый, дип зарлана яшәүчеләр. Идарәче компаниядә бу хәл турында аңлатма бирергә теләмәделәр. Алар су басу фактын таныйлар, ләкин эшне башлау вакытын билгели алмадылар. Коммуналь хезмәтләр бу мәсьәләне хәл иткәндә су милекчеләрнең торакларын җимерүне дәвам итә. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай политехника техникумында масштаблы һөнәри юнәлеш семинары узды. Ул профессионалитет федераль проектының агроүсеш белем бирү җитештерү кластеры ачылуга 1 ел тулуга багышланган. Анда район җитәкчелеге, депутатлар, Татнефть компаниясе вәкилләре дә катнашты. Ознакай политехник техникумы 2024 елда Россия Федерациясының мәгарифне үстерү дәүләт программасы профессионалитет федераль проект аксаларында грантлар бәйгесендә җиңүчеләрнең берсе. Проект 2024-26 еллар дәвамында гамәлгә ашырыла. Анда 4 һөнәри белем бирү учреждениесе, шулай ук Татнефть компаниясе һәм Союз Агро җәмгыяте катнаша. 2 ел шушы программага кирдек, федераль программага, профессионалитет программасына. Аның буенча инде зур эшләр алып бардык. 180 миллион акча бирелде. Бу көндә менә Аллага шөкер 465 бала укый. Ул бит инде безнең байлык, алар инде менә үзебезнең оешмаларыбызда эшли, Алла бирсә, авыл хуҗалыгында, нефть өлкәсендә, поварлар, төзүчеләр, механизаторлар, сварщиклар, каменщиклар, самый кирәкле бүгенге көндә профессияларга өйрәнәләр. Агроүсеш кластерының эшли башлауы югары квалификацияле кадрлар әзерләүгә көчле этәргеч бирде, ди район башлыгы Марсель Шайдуллин. Дәүләт думасы депутаты Азат Ягъфәров үз чыгышында агроүсеш кебек заманча белем бирү мәйданчыклары булдыру, һөнәри белем бирү өлкәсендәге федераль өстенлекләргә тулысынча туры килә дип ассызыклады. Техникум директоры Роберт Хөснетдинов билгеләп үткәнчә, проект авыл хуҗалыгы юнәлешендә. Аның кысаларында 10ннан артык заманча техника һәм авыл хуҗалыгы җиһазлары сатып алынган. Уку җитештерү базасында ремонт эшләре үткәрелгән. Остаханәләр, төрле техника белән эш төрләре буенча зоналар, авыл хуҗалыгы һәм автотранспорт аппарат программа комплекслары җиһазландырылган. Семинарда катнашучылар биредә булдырылган шартлар белән танышып чыктылар. Молочное такси предназначено для нагревания молока, в основном для телячьих. Районны квалификацияле эшче кадрлар һәм урта звено белгечләре белән тәэмин итү заманча таләпләр буенча башкарылуына һәркем инанды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Зур киләчәккә беренче адымнар мәктәпкәчә яшьтән башлана. Шуны исәптә тотып, 34нче балалар бакчасында районның алдынгылар хәрәкәте балаларының остазлары катнашында семинар уздырды. Мәктәпкәчә оешмалар белән эшләү җаваплы буын тәрбияләү өчен нигез дип саный Әлмәттәге алдынгылар хәрәкәте. Очрашуның төп кунагы Татарстан Республикасында хәрәкәтнең төбәк бүлеге өлкән белгече, филология фәннәре кандидаты Ландыш Фазулина. Ул остазлары белән мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү буенча кыйммәтле тәкъдимнәрен уртаклашты һәм кечкенәдән бердәм тәрбия мөхите булдыруның мөһимлеген ассызыклады. Дети в течение года работают вот по таким рабочим тетрадям. Балалар ел дәвамында шундый эш дәфтәрләре буенча эшлиләр. Ата-аналар һәм тәрбиячеләр белән дә кызыклы биремнәр башкаралар. Безнең төп эшебез әлбәттә шушы тәрбия бирү программасы нигезендә бара. Работа, конечно, проходит на основании вот этой вот примерной рабочей программы воспитания. Педагоглар һәм белгечләр мәктәпкәчә яшьтәге балаларны беренчеләр хәрәкәтенең кыйммәтләре белән мавыктыргыч итеп таныштыру мөмкинлеге турында фикер алыштылар. Эш методикалары буенча тәҗрибә уртаклашты һәм балалар бакчаларын актив иҗади эшчәнлеккә җәлеп итү планнарын билгеләде. Какое национальное блюдо? У чувашек. Какое национальное блюдо? Закрытый пирог с мясом. Проектны гамәлгә ашыру бергәләп чаралар үткәрүне күздә тота. Аларда әзерлек төркемнәре балалары өчен остазлар булып, беренчеләр хәрәкәтендә катнашучы өлкән балалар тора. Семинарда мәктәпкәчә яшьтәге пилот учреждениеләре, шефлары булган мәктәп-лицейлар һәм югары уку йортлары белән үзара хезмәттәшлеккә аерым игътибар бирелде. Очрашу барышында катнашучылар уңышлы практикалар белән уртаклашты. Нәтиҗәле методикаларны анализлады һәм балалар бакчаларын актив социаль әһәмияткә ия эшчәнлеккә җәлеп итү буенча конкрет адымнар билгеләде. Радифа Нагманова, Светлана Антонова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Оларның тәҗрибәсе тормыш үрнәге. Алар узган юл горурлыкка сәбәп. Колабызда өлкән яшьтәге юбиларларны котлап, аларга рәхмәт җиткерү традицияләре дәвам итә. Сюжетыбыз герое 40 елдан артык гомерен әлмәтлеләр хакында кайгыртып уздырган шәфкать туташым Рубина Рәхимҗан кызы Минекаева. Минекаева Рубина Рәхимҗан кызы Буада туып үсә. Балачагы сугыш елларына туры килгән кызга башка яшьтәшләре кебек үк иртә үсәргә, вакытыннан алда кул арасына керергә туры килә. Бәхеткә әтисе исән кайта аның. Рәхимҗан аганың уң кулы булып сугымда йөргәнен искә төшерә. Шул вакытта күрәсең биологиягә кызыксынуы барлыкка килгәндер. Мәктәп укучысы булса да, исәп-хисап эшендә шактый белеп башкара. Җирле колхозда урак вакытында эшләп чыныга. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, медицина училищесына укырга керә. Юнәлеш буенча Шыгыр районы Кирлегәш авылында эшли. Урмышлыда хезмәт куя. Ул чир трахома авыру белән көрәштә истә калган ди ул. Шунда эшләгән чорда булачак тормыш иптәше Мәсгуд Минекаевны очрата. 1957 елда туй иткәннән соң Әлмәттәге уртак тормышлары башлана. Калабызның беренче мәктәбендә фельдшер булып эшли. 2 елдан соң нефтьчеләрнең медико-санитария частенә күчә һәм лаеклы елга чыкканчы 30 елдан артык шунда хезмәт куя. Һөнәрдә дә, тормышта да үзеңне табу өчен теләк кирәк ди ул. Тырышырга, теләк булырга. Менә минем кебек, мин теләдем, менә шул кеше булырга. Шулай, миңа бүтән һөнәр булыр өчен миңа бу мишәйт итмәде. Мин теге бүтән һөнәрендә әзрәк аңлап яшәдем. Ансында кулландым. Но үзем менә теләгән һөнәрне яратып, эшләп, үземә ничектер ялайдым, байлык алайдым кебек. Рубина ханымны котларга остахана коллективы, тормыш иптәше, социалист хезмәт герое Мәсгуд Минекаевның хезмәттәшләре, Әлмәт ветераннар советы вәкилләре килде. К сожалению, нам уж не удалось с ним вместе работать. Кызганычка каршы миңа аның белән эшләргә туры килмәде, әмма бәяләмәләр буенча да аның башкаручан, яхшы күңелле ярдәмчел, пөхтә булуын беләм. Эшен яраткан, аны пациентлар да ярата торган булганнар, һәм аның белән эшләгән докторлар да аңа соклануларын яшермәгәннәр, чөнки ул аларның уң кулы була белгән. Были в восторге от нее, потому что она правая рука. Этот человек легендарная личность. Бу легендар шәхес беренчедән балачактан ук медик булачагын, медицинага хезмәт итәчәген, кешеләргә ярдәм итәчәген хәл иткән. Укыган вакытта ук практика белән шөгыльләнгән. Аның эш стажы да зур, 42 ел хезмәт иткән. Училась и сразу занималась практикой. У него большой стаж работы, целых 42 года. Рубина ханым тормыш иптәше Мәсгуд ага белән ул һәм кыз тәрбияләп үстергәннәр. Аларның бүген 2 оныгы, 4 оныкчыгы бар. Рәдифә Нагманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Озын гомернең сыры күтәренке күңел һәм актив тормыш рәвешендә ди белгечләр. Колабызда актив озын гомер үзәге үз эшен дәвам итә. Иске Әлмәт мәдәният йортында урнашкан Татнефть компаниясе тарафыннан гамәлгә ашырылган проект. Ул пенсионерларга инновацион җиһазларда бушлай күнегүләр тәкъдим итә. Биредә пневматик тренажерлар имин һәм индивидуаль йөкләнешне тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Җәрәхәтләр һәм буыннарга һәм умырткалыкка артык басым ясау куркынычын тулысынча юкка чыгара. Тренировкалар процессы тулысынча автоматлаштырылган. Һәр катнашучы шәхси электрон беләзек куллана, ул җиһаз белән синхронлаша. Система реаль вакыт режимында килүченең торышын һәм аның прогрессын анализлый. Квалификацияле тренерларга максималь сауыктыру нәтиҗәсенә ирешү өчен дәресләр программасына оператив төзәтмәләр китергә мөмкинлек бирә. Үзәк 55 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар һәм 60 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар өчен ачык. Барлык дәресләр дә бушлай. Төркемнәргә язылу өчен терапевттан каршы күрсәтмәләр булмау турында медицина белешмәсе кирәк. Әлмәт стрит-лифтерлары Самарда узган взрывная сила бөтен Россия ярышларынан җиңү белән кайтты. Безнең җыелма команда үзенең көчен 2 дисциплина, өстәмә авырлык белән тартылу һәм отжимание да күрсәтте. Конкуренция җитди булса да, спортсменнар медальләр яулый һәм разрядлар ала. Җиңүчеләр белән Алсу Нуриева очрашты. Дөрес техника һәм дисциплина стритлифтингның нигезе. Көч спортының яшь түрі үз башлангычын воркауттан ала. Соңгы елда Әлмәттә дә әлеге спорт үсеш ала. Яңа юнәлешне яратучылар үзләренең клубларын булдыра.
Спортчыларның инде мактанырлык нәтиҗәләре дә бар. 6 кеше узган атнада Самарага бөтен Россия ярышына бара. Аннан алар медальләр һәм яңа разрядлар алып кайта. Станислав Ханифов командадагы иң яшь спортчы. Стритлифтинг белән ярты ел элек шөгыльләнә башлый. Даими шөгыльләнгәндә һәм үҗәтлек булганда нәтиҗәләр бик тиз килә ди. До занятий здесь я подтягивался раз. Биредә шөгыльләнә башлаганчы мин 8 тапкыр тартыла идем. Ә хәзер мин 17-не рәхәтләнеп башкарам. Ә авырлык белән күнегүне башкару нәтиҗәләренә килгәндә 10 килограмм белән 5 тапкыр күтәрелә идем. Ә хәзер менә Самардагы ярышларда 12 тапкыр башкардым. Ярты ел өчен аерма бик зур. Очень колоссальный, за полгода это очень хорошо. Турнир көне Анастасия Климинаның туган көненә туры килә. Спортчы нормативны уңышлы үтәп, 3-нче разряд һәм 1-нче урын ала. Әлеге спорт уңышы яңа шәхси тормыш елының символик старты булды дип ассызыклый. Это мои первые соревнования. Бу минем беренче ярышларым. Миңа аеруча андагы атмосфера ошады. Барысы шундый ачык, һәр кайсы белән сөйләшеп була. Мин бу ярышта җиңүдән кала күп танышулар булганына шат. Алар белән тәҗрибә уртаклашып, үзебезне зур спорт гаиләсе итеп туеп кайттым. Какую-то информацию обменялись, и вот такая вот дружеская спортивная семья получается. Әлмәттә воркаут һәм стритлифтинг буенча клубка нигез салучы Вячеслав Климин уйлап чыгарылган һавадагы юл буенча менә. Ул шулай ук ярышларда катнаша. 21 мәртәбә 15 килограммлы авырлык белән күтәрелә һәм халыкара класслы спорт мастеры исемен яулый. Стритлифтинг һәм воркаут буенча тренер, аның тәрбияләнүчеләре дә шулай ук төрле көч күнегүләрен җиңел башкара алырлар дип өметләнә. Бүген аның клубында 120 кеше шөгыльләнә. Очень быстро на самом деле начали набираться, потому что для нас самое главное это ОФП. Кешеләр бик тиз җыела. Клубка әле 1 елда юк. Беренче чиратта монда без гомуми физик әзерлеккә игътибар итәбез. Күнегүләрне дөрес итеп башкару мөһим. Бирегә 5 яшьлек балалардан алып 50 яшьлек өлкәннәргә кадәр йөри. Яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр белән инде ярышларга йөрибез. И те, у кого лучше получаются, они уже готовятся с нами на соревнования. Әлмәт командасы инде яңа планнар кора. Апрель аенда калабызда зур чемпионат узачак. Анда спортчылар нәтиҗәләрен тагын да яхшыртырлар дип өметләнә. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.